Бүгін сені тағын түшімдә көрдім. Үйбіз қаршындағы бақшада жеклеук ағашы янында басып тұрасың екен. Жейік екен. Шешеклі яулығыңны ябынғансың, мотор күлмәгіңні кигенсің. Мен сені құшақладым да, башыңнан сыйпап, «Эй, әнкей, сен қайтқаш нешік рәхәт» дедім. Битлеріңні қат-қат үптім. Сүйініп, шотланып уяндым. Бар да ілікіші. Әнкей, сен исән бит. Тек бұ түш кенә болды шул. Қылт етіп исеме түшті. Әнкейім, минем таянышым, кеңешім, сірдәшім юк бит. Башкача инде бер кайчанда мин аны кочаклый да, битләреннән үбә, чәчләреннән сыйпый, нур чәчеп торган ягымлы күзләренә карый да алмам инде. Ихтыярсыз күздән яшь тама. Сені сагынып тавышсыз гына еларга да иренелде инде. Әнкәем, синең исән түгеллегеңә күңелем ышанмый. Барысы да саташулы начар төш кенә кебек. Уянасы килә. Тик менә бер елдан артык инде уянып булмый бу чынбарлыктан. Бер елдан артык инде сине сагынып, сине уйлап, сине күрергә өметләнеп, буш хыяллар белән таңнар туа. Аннан сине бер күрер өчен генә әллә ниләр бирерлек булып, өметсезләнеп, гажизләнеп, Аллаһы Тәгаләмнән синең кабереңне нурлы, рухыңны шат кылуын, гынахларыңны гафу итүен үтенеп сорап, төшләремдә булса да тагын бер күрергә өметләр белән тулы төннәр җитә. Якыннарыңның үлеме ачысын бар кешедә татый. Раббыбыз шулай язган безнең язмышларны. Рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, акыл байлык туплап, гөрләтеп балалар игелеген күреп яши башлаганда гына үлем куып тота. Җаныбызны алып, гәүдәбезне хәрәкәтсез калдыра. Исәннәр җыелып, тәнебезне юачаклар һәм кәфенгә төреп җирне казып, ләхет алып шунда күмеп куячаклар. Бер нәрсә дә мәңгелек түгел, барысы да вакытлыча гына шул. Мин дә, әнкәем, синең мәңгелек түгел икәнлегеңне белә идем, тик менә шулай кинәт уйламаганда, көтмәгәндә, көтмәгән идем. Күз ачып йомган, кирфек ачылып ябылган арада ук безне әҗәл эләктерүе дөрес димәк. Мотор кояшлы февраль иртәсендә шалтыраган телефон гызгысыз чын барлыгымны астын өскә китерде. Әнкәй үлгән, диде трубкадан җиңгәмнең тавышы. Әнкәй? Кемнең әнкәсе? Мин бирешмәдем. Безнең әнкәй Фира. Синең әнкәң. Минем әнкәй? Минем әнкәй? Минем әнкәй. Мин ышанмыйча гасабиланып тагын сорадым. Әйе, Фира. Әйе. Җиңгәмнең бу сүзләре мине ышанырга, ачы дөреслекне танырга мәҗбүр итте. Әткәй белән әнкәйнең 6 ышанышы, 6 өмете кайттык. Әнкәем, сине соңгы юлга озаттык. Я Ходаем, барысы да төш кебек. Зифа апам инде үзенә нәй кеше бер көн әйтте. Сеңлем, дөнья нишләп булай үзгәрде соң? Мин үзем дә нәкъ апам кебек әйләнә-тирәнең төссезләнеп, тоныкланып калуына аптырап, уйланып йөридем. Табышмак шишкән кебек үз җавабымны әйттем. Юк, апам, дөнья түгел, безнең бу дөньяга, әнкәйсез дөньяга карашыбыз үзгәрде. Без аны моңа кадәр күрмәгән яктан бары дөрестлеге белән күрдек. Шуңа шулай тоела. Әйе, әнкәй, дөнья синсез калды. Син исән чакта өебездә нур, ям бар иде. Хәзер ятимсерәп калган өебездә күңелләребез сине юксына, сагынудан күзләребезгә яшь тула, әйтеп аңлата алмаслык кайгыдан йөрәкләр кысыла. Эш буша. Минем төшләремә керче, әни. Әтине дә үзең белән ал.
Üzülüp sizni bir күрәсем килә, сезгә сөйләр сүзләрем дә бар. Кыша кемнәр килә дисәң, сине бик тиз эзләп табырмын. Иң беренче йөгереп килермен дә кочагыма үземә алырмын. Йомшак кына чәчләремне сыйпап, тарак белән тарап үреп куй, кызым үсте инде диеп, бит очыннан чупылдатып берне үбеп куй. Үсмер чакларымда булган кебек, утырыйк әле әйдә сөйләшеп, кыз кыркында хәбәр бетәмени, тәмле шәйләр ишек серләшеп. Рәхәт итеп көлешә торган идек. Тагын бер кат көлеп алырбыз. Кызлар нидән көлә дигән булып, әти килер эшен калдырып. Сезнең киңәшләргә әле дә мохтаҗ. Бик еш кына сезгә эндәшәм, көткән җавап килеп җитмәсә дә, озак итеп сөйләшәм. Минем төшләремә керче, әни, әтине дә үзең белән ал. Üzülüp sizne bir күрәсем килә, сезгә сөйләр сүзләрем дә бар. Şeylersiz joylarımız, şeylersiz korsağız onlarsız, şeylersiz bu durmuş oy joysız, şeylersiz korsağız onlarsız. Yazmışlar tırışa düşlerge,
келишим yok. Ceyhun'u girelim düşlerge, sırrımını şişerlik gelişim yok. Ceyhun'u girelim düşlerge, Ceyhun girelim düşlerge. Бар нәрсә дә сине хәтерләтә. Шәһәрдән кунакка кайтсам, капкадан керми көтеп торам. Кочагыңны җәеп килеп чыгарсың да, балам дип кочагыңа алырсың кебек. Мин дә сине кысып кочаклармын. Ә син һәр вакыттагыча әллә чынлап сагынган инде, әллә чынлап ярата инде дип, ягымлы сөйләнә аркамнан сөярсең. Шулай басып торган арада, менә молодецлар, менә эшәп иткәннәр дип сөйләнә, ашыгып капка ачучы әткәй күренә. Якын кешең үлгәч, бер елдан соң сагыну хисе кими. Сирәк кенә искә төшә диләр. Әлегә ышанмыйм. Вакыт узган саен ныграк юксындыра, сагындыра. Төрлесе була тормышта. Кыен, авыр чакларда сыйынырга файдалы, акыллы киңәшләрең белән әнкәем син кирәксең. Шатлык сөенечемне дә синең белән уртаклашасым килә. Яулык күлмәкләреңне алам да, күкрәгемә кысам һәм күңелем бәхетле балачагыма йөгерә. Бик сагындым шул сине. Сине уйласам, күзгә яшь тулып кына тора. Кеше үлгәч, еларга ярамый диләр. Ник ярамасын? Ярый. Бары тик кычкырып еларга гына ярамый. Хәдистән дәлил дә китерә алам. Үлгәнне кайгырып, кычкырып елау аркасында мәйет каберендә газап кылына. Бит бәндәләр өстендә 4 зур бурыч бар. Нигъмәтләргә шөкер итү, белә казага сабыр итү. Аллаһ нинди гыйбадат кылырга кушса, шуны үтәү. Аллаһ үлем бирсә, шуңа риза бул. Әнкәй, мин дә сине сагынып елыйм. Kalgan sözüne
Син бит өебезнең нуры, балаларыңа игелекле ана, иреңә тугры хатын булдың. Безнең дә әткәйнең дә бөтен кайгы хәсрәтләрен, уңышларын һәм югалтуларын йөрәгең аша үткәреп яшәдең. Безне киңәш табышсыз калдырмадың. Әйтерләр, хатыны нинди булса, ире дә шундай. Акыллы кешеләр белә, ирне тәрбия кылган хатыннан да күркәмрәк кешене дөнья йөзендә табу мөмкин түгел. Әткәй 46 ел тракторчы булып эшләде. Тәүлекләр буе трактор белән язгы чәчүдә җир сөрде. Кышлар буе иртәнге 4-тән торып, бульдозер белән юлларны кырдан чистартты. Әҗәйләрен юллар күтәрде, гел тыныч күңел белән китте ул эшкә. Өендә бит урышчык кебек бәләкәй генә булса да бик уңган, ышанычлы сылыуы кала. Хәтеремдә, эштән кайткач, капканы ачып керү белән әткәйнең беренче сүзе «Әнкәгез идеме?» була торган иде. Әнкәй, синең өйдән чыгып китеп, күрше-күлән дус-иштә югалып, шәйләр эчеп, дөньяңны онытып утырган чагыңны хәтерләмим. Хәтта күрше хатыннары кебек кичләрен урамда да утырып торуны яхшы күрмидең. Шуңа күрә әткәй өйгә кайтуына, безнең гадәттәгечә «әйе» дигәнебезне ишеткәч, бәхетле ояга кайтуына ышанып, йөзләре нурланып эшкә атлый иде. Колхоз эшенә дә өлгердең, абзар тулы мал-туар, кош-кортны да карадың. 4 улың белән 2 кызыңны да эш сөяр итеп үстерергә җитештең. Кайнана, кайнатаңа, үз әнingә дә тиешле хөрмәтеңне күрсәттең. Өебез идәнендәге, стенасындагы сугылган паластлар, тәрәзә һәм мендәр шелтәрләре, хәтта утырган япмалары кулыңның җылысын саклый. Күргәзмәләргә куярлык чигүле түгәтәйләр, сөлгеләр, мендәр тышлары, өстәл япмалары, булар бит синең күз нурың, синең тырышлыгың, синең сабырлыгың, синең уңганлыгың. Купшыланып үсеп утырган пальма, фикус, лимон, тагын әллә ничә төрле гөлләр барысында син бик яратып, тәрбияләп үстердең. Кышкы суыкларда 4-5 сортлы хризантемаларың шау чәчәктә утырыр иде. Көндә иртән кызыксынып, аквариумдагы балыкларга җим бирүңне, читлекләрдәге попугай кенәриләрне ашатуыңны көлемсерәп күзәтә идем дә, син тавыкларнымы, буларны ныграк яратасың дип шаярта идем. Ихатадагы, каршындагы чәчәкләр, кайбер кешеләр әйтеп китәләр иде. Шул хәтле җирне әрәм итеп чәчкә үстергәнче, чөгендер, суган утыртсагыз яхшырак булыр иде. Кайсылары, әллә сез чәчкә генә ашап яшисезме дип шаярталар. Дөрес, син яздан алып көзгә чаклы тырышып яшелчәдә үстерә идең, тик аларны өй артында, күренми торган җирдә. Чәчкә бакчасына гел аерым игътибар бирдең. Яратып, кызыксынып шул түтәл куаклар арасында мәш килә идең. Яз көне авылда иң беренче булып синең бакчаңда сары, кызыл, зәңгәр ләләләр чәчәк ата иде. Нәркәсләрең дә алардан калышмый. Чыгарылыш кичәсенә чәчкә сорап килгән егет-кызларга барчасына матур-матур гөлләмәләр ясап бирәсең. Акча тәкъдим итүчеләргә исә балалар күкрәгемдә үсмиләр бит, Аллаһ рәхмәте белән җирдә үсәләр дип җавап бирә иде. Шулай да иң яраткан чәчәкләрең ромашкалар булды. Хәтеремдә бер вакыт шулай яз көне басудан тагын ромашка үсентеләре алып кайттың да, аларны бакчадагы сукмак буйларына утырта башладың. Әйтеп куйдым, әнкәй, бөтен ихатаны бакчаны ромашка белән тутырдың бит инде, шулай яратасыңмыни? Син уйланып аларга карап тордың да җавап бирдең. Бик яратам шул кызым. Хәтта кышыткан урынына койма буйлап та үстерер идем. Аннан өстәп куйдым. Мин үлгәч, каберемә дә ромашкалар утырт, яме?
Günler bulan bilsem seni özleyim Sensiz benim günler dün zaman Uksi sabay şangıdağda Hani gay bagarım sine yoksana Uksi sabay şangıdağda Hani gay bagarım sine yoksana Gel bagarım sine yoksana Bulan bağlam sine özleyim Ufuklardan gören yüzüne Direndik gözünü aydır gibi Elden almayı kalgan sizlere Direndik gözünü aydır gibi Elden almayı kalgan sizlere Elden Kalırım sizlere Şağılan sine özleyim Kırfıklarım sayan beni tanışır Ele kışa angeyi kavaşır İhtarın beri karşı alsanışır Ele kışa angeyi kavaşır İhtarın beri karşı alsanışır İhtarın beri karşı alsanışır Ele kışa angeyi kavaşır İhtarın beri karşı alsanışır İhtarın beri karşı alsanışır İhtarın beri karşı Әткәйдә, синдә сугышчыр балалары. Ачлык, ялангачлык, авырлыкны билеп татып үскәнсез. Ә безне, балаларыгызны җил яңгырда тидермичә үстердегез. Улыгайган саен ешрак искә төшә балалык еллары. Ваемсыз, рәхәт, бәхетле чаклар. Аеруча кышкы кичләр истә калган. Кич белән безнең партизан урамы бала-чагалары җыелышып гараж тавыннан чанашабыз. Бик нык арып, уйнап, кызарынышып кайтабыз өйгә. Җылы өйдә безне елмаеп, әнкәй каршылы. Без чишенеп, пималарыбызны мич башына тезеп бетерүгә әткәй дә кайтып керә. Солярка исләре аңкып торган майлы киемнәрен ишек төбендә чишеп калдыра. Тәмле ашны бүлә дә башлыйсың. Иң башта әткәйгә саласың. Аннан соң эреле-ваклы булып өстәлне камап утырган балаларыңа. Шул чактагы рәхәтлекләр.
Айрыша ыжгырып торган буранлы көннәрне ярата идем мин. Бакчада күккә омтылып үскән биек чыршыларның ботакларын гына түгел, үзләрендә умырып үзәрдәй булып җил кутыра. Улый, тәрәзәләргә карлар китереп бәрә. Өй эчендә оҗмах, тәмле ризык исләре таралган, җылы, тыныч. Без шикер килеп тавында утырабыз. Иң мөһиме, әткәй белән әнкәй безнең янда. Аларның безнең белән булу бәхетнең үзе. Идәге тынычлыкның, дуслыкның нигезе дә шул булуын ул чакларда аңлап та бетелмәгәнбездер. Кайсы көннәрдә нәнә идә кунакка килә. Без аны кара урындыкка утыртмыйдык. Йөгертеп, кем тизрәк, кем беренче мендәр китерәбез. Ул шыр-шу, минекенә утырда, минекенә утыр. Нәнә исә солу, салих, нишлим икән дип тешсез авызы белән кәефләнеп, көлә-көлә аларны ярдәмгә чакырган була. Шул кышкы озын кичләрдә без күпме һөнәрләргә өйрәндек. Бергәләп юн язабыз, эрләгән яннан йомгаклар катабыз, кулдан палас тукырга бәйләргә өйрәтәсең, китаплар укыйбыз, шахмат уйныйбыз һәм әлбәттә дәрес әзерлибез. Тагын бер хатирә калка. Миңа 5-6 яшь. Колхоз басуына ашлама сибәргә вертолет килгән. Чып-чын зур вертолет. Бала-чаганың авыз ерык, барыбызның да утырып очып карыйсы килә, тик ничек? Рөхсәт ителми. Син, әнкәй, башка колхозчы апалар белән мине вертолетка утырттың. Әле булса да хәтердә шул бәхетле мизгелләр. Абыем белән икебез чытырдашып, кочаклашып утырдык. Син безнең өчен борчылып, бәләкәй генә булып, аста басып калдың. Без вертолеттан төшеп кочагыңа ауганда, шатлыктан кояштай балкыган нурлы йөзеңне ничек онытмак кирәк?
Izgin ekler işlep usada Balıkıp durar gönül yolağıdı Студент чагымда шулай авылга кайттым. Ашыгып өйебезгә якынлашып. Капкага килсәм, ниндидер бер моңлы, сүз белән әйтеп аңлата алмаслык сагышлы җыр ишетелә. Радиодан яңгыраган җырга әсәренеп, тыңлый-тыңлый эшкә үттем. Карыйм, келәт эшеннән килә бит бу моң. Башымны сузып кына карыйм һәм аптырап китәм. Син җырлый-җырлый он илисең. Шунда гомеремдә беренче һәм соңгы тапкыр ишеттем җырлавыңны. Бик тыйнак идең шул. Яулыклы, шәфкатьле, инсафлы, газизләрдән газиз әнкәем. Синең үзеңнең балачагың авырлыклар күреп үткән. Югыйсә, бик булдыклы, уңган кешеләр баласы булгансың да бит. Ләкин тәкъдир дигәне безнең ихтыярда түгел шул. Сугыш елларында хезмәт фронтында чакта кышкы суыкта Иделдә батып, салкын тидереп каты җиргә эләгеп кайткан Мохтасар картәтием соңгы чигенә җиткәнче колхозда эшләгән. Язгы чәчүдә бит тимерче иң кирәкле кеше иде. Төнлә генә тимерлектән кайтып йокларга яткан һәм иртәнгә үлгән. Бригадир эшкә чакырып килгәч, нәнәймә ышанмыйча, Мохтасар кебек кеше нишләп үлсен ди икән. Менә шулай. Мин Җамал нәнәйем кулында 2 бала кала. 3 яшьлек Миңсылу һәм энесе Шакир. Онсы күкрәк баласы гына. Укымышлы, абруйлы гаиләдән чыккан Миң Җамал нәнәйем сезне бик кыенлыклар күреп үстергән. Басуларда атналар буе кунып эшләргә мәҗбүр булган. Балачагың турында сораштырсак, теләмичә генә сөйли идең. Бер атлы искә төшәм хәзер. Суык өйдә 2 бәләкәй бала тәрәзә төбенә менеп, сукыр лампа яктысында әниегезне көтәсез. Ул шона сөйрәп, ачы буранда чабыкка имәнлек урманына киткән. Сез бик теләсәгез дә тәрәзә аша берни күрмисез. Пыяла калын боз белән каткан. Өстәвенә тышта кап-караңгы. Менә нәнәйем бердән-бер сыйрыгызны алып басуга җир сөрергә киткән. Сез аның белән бер уч будай алып кайтканын көтәсез, ә будайны авыл капкасын кергәндә тентеп алып калганнар. Кышкы салкын көн. Нәнәйем артист исемле этегезнең йонын кырка. Сез акырып елыйсыз. Башкача чара юк. Кичә йон салымын түләп бетерүне талап итеп өйгә комиссия килгән. Сез бит фронтта бик гаиләсе түгел. Сезнең белән сөйләшү бик кыска ул вакытларда. Яхшы ашау эләксә, көненә 20 литрдан артык сөт бирә торган сыйрыгызны җитәкләп, нәнәйем басу сөрергә, тырмаларга йөргән. Эшләп арыгач ял итәргә туктыйлар икән. Ашарга алабута икмәгенең берничә кыерчыгы. Нәнәйем ширемгә чыгып утырып бераз капкалыйм да, сабыйларыма алып кайтыйм әле дип калганын алъяпкычка төреп куймакчы була. Нәнәйгә елап җибәрә иде моны сөйләгәндә. Кабыргалары калкып торган ябык сыер итәккә башын салып, күзләрен мөлдерәмә тутырып, нәнәйемә карый икән. Tatlı şişmeler Ziya yılgasın sıyılır Kıstavına minibənke Dağın nərsedir uylar Niler uylap mılmayas
аясың, шул тауға менген сайын. Сенің янда яман сулап, қартая ялғыз қайын. Тау сілерінен қарыйсың, шіркін ауылы емін. Сағышыларың болғанғамы, сезмейсің жиләттәмін. Нелер ойлап мұңаясың, шул тауға менген сайын. Сенің янда яман сулап, қартая ялғыз қайын. Тау шәшәкләр күнләшә, зәңгәр күк йөзләреннән. Әйтер сүзің қалғанғамы, яш тамақ күзләреннән. Ниләр уйлап мұңаясың, шул тауға менген сайын. Сенің янда яман сулап, қартая ялғыз қайын. Шал шәшләрін яшірә, киген аппақ яулығын. Тауларға һәр шақ мінәрлік, булсын әнкәй саулығын. Ниләр уйлап мұңаясың, шул тауға менген сайын. Сенің янда яман сулап, қартая ялғыз қайын. Ниләр уйлап мұңаясың, шул тауға менген сайын. Сенің янда яман сулап, қартая ялғыз қайын. Безгә, балаларыгызга гел уңганлык, тырышлык, изгелек үрнәге булдыгыз. Сугыш һәм аннан соңгы елларда ферма малларына бозлы суда бәрәңге юа-юа өшегән нәнәемнең аяк-куллары олыгайгач бөтенләй тыңлашмый башлады. Әткәй белән киңәш итешеп, нәнәйне үзебезгә алып килдегез. Соңгы 10 елда ул хәтта йөри дә алмады. Гел ятып торырга мәҗбүр булды. Урыны гел түрдә булды. Гел хөрмәттә яшәде ул бездә. Беребез дә өйдә булмаса, әткәй төшкелеккә өйгә кайткан булса, иң башта үзе ашамыйча нәнәйне ризыкландыра икән. 7 яшьтән әнисез калган әткәйнең бу кылыгы әллә ничә сәгатьлек тәрбия дәресләрен акыл өйрәтүне алыштыра иде безгә. Белеп үстек. Әткәй әнкәйне хөрмәт итү, картлык көннәрендә тәрбия кылу безнең бурыч. Үтәмәсәк, кыямәт көнендә эш яман, җавап бирәсе бар. Демәк, ата-ананы яратырга, әйткән сүзләрен тыңларга, әгәр вафат булсалар, һәр вакыт дуга кылып искә алырга. Әткәй, әнкәй безнең киләчәгебездә. Әйе, без аларга нинди мөгамәләдә булсак, үзебез әти-әни булгач, безгә балаларыбыз шундый мөгамәлә күрсәтәчәк.
кешене иң яраткан кеше кем? Әлбәттә әнкәсе, иң күп ачуланып кисәтү ясаганы, берәрне төшергәләп алган икән. Анысы да әнкәй. Балам яхшы булсын дип безне яратканга эшли ул. Әйе, әнкәем. Мин дә сезне картлыгызда хөрмәтләрмен дип уйлыйдым. Кайсы чакларда әнкәй сине тиргидем. Кайтарган үләннәрне төнәтеп эшмисең, үзеңне дәваларга вакыт тапмыйсың дип. Син миңа рәхмәт тулы ягымлы күзләрең белән карап, авылга хәлегезне белеп шылтыратайдым да сорыйдым. Кайтканда әнкәй, нәрсә алып кайтырга? Нинди кирәкле әйберегезне алырга? Һәм һәр вакыттагыча бер җавап ишеттем. Юк, балам, бер нәрсә дә кирәкми. Үзегез генә исән-сау кайтыгыз. Әнкәй, алай булмый инде ул. Әйт, кирәкле әйбереңне. Сезгә дә, безгә дә күңеллерәк булыр. Ярар инде алай булгач. Бары тик 2 генә арыш әпәй ал, яме кызым. Башкача берни алмагыз. Алмыйммысың, әнкәем, әлбәттә алам. Мин бит беләм, әткәй белән икегезнең ничек итеп арыш икмәген хөрмәт итүегезне. Күңел түрендә генә йөртәм син, әнкәй. Исән чагыңда ук туган кызыма синең хөрмәткә Таңсылу дип кушкан идек. Синең кебек чын кеше, мәрхәмәтле, мәрәвәтле, сабыр, эшсөяр, иманлы, яулыклы булсын дип. Шушы кызым миңа бер көнне хәбәр сөйли. Әнкәем, элек мин бәләкәй чакта без нәнәй белән икәү генә чәй эчә идек, курчак уйный идек. Син безгә нәрсә эшлиләр икәү генә? Миннән качып бу сылу бикәләр дип әйтә идең, әйеме? Әй, сабый, шуны да хәтерли икән бит. Әнкәй. Бу сүзне мин хәзер рәхәтләнеп, авыз тутырып, тәмләп, бары тик тормыш иптәшемнең анасына гына әйтә алам. Синнән кала ул гына лаек бу сүзгә. Шулай бит. Әйтәләр бит, кайнана үз анаңнан тары ярмасы бөртеге кебек кенә ким булыр дип. Сине сагынып, юксынып, бер күрүдән дә мәхрүм булып, бик кыен булган чакларымда кызымны кочагыма алам. Таңсылуыңны хәзер инде тагын да ешрак сөям, ешрак кочаклыйм. Бәләкәй сылу бит син дим, шулай итсәм, күңелем юанган кебек була. Мәңге кайтмас җиргә киттең әнекәй, эзләреңнән елап йөгердем. Ләйсән яңгыр булып күз яшьләрем, юлларына синең түгәрәдем. Yanlarımda Kiңәш кенә биреп торсаң да, Әнникәй бәгърем, кайтып елат мине, Төшләрендә генә булса да. Балам диеп, синнән башка әнкәй мин ятим. Кемгә килеп, зарларымны сөйлим,
Gönlümge bir deşik Riza bular idim yanlarında Ki aşkına bir dursan da Enkey bağırım Kaytıp divat bine Düşlerinde gene bulsa da Aşıktım enkeyene bergen Yaşarga da idi yaşarga Güz gelenip uzağın ürlerim Enkey deyip tikber deşerge Riza bular idim yanlarına Ki aşkına bir dursan da Enkey bağırım Kaytıp divat nine Düşlerimde gene bulsalar Riza bular idim yanlarına Ki aşkına bir dursan da Enkey bağırım Kaytıp divat nine Düşlerimde gene bulsalar Enkey bağırım Kaytıp divat nine Düşlerimde gene bulsalar Düşlerimde gene bulsalar Hürmetli radyo tыңлаучы дусларыбыз, әле сез «Бар бүләгем дұға» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Әлфира Камалетдинова шигыре кулланылды, һәм дә Толпар журналынан Фира Хамадгалиева нәсере алынды. Ә музыкаль яктан Зифа Нагаева башкаруындагы «Кер әни төшләремә», Зөлфия Шакирова башкаруындагы «Әнкәй җыры», Әлфис Кыямов башкаруындагы «Әнкәм бәгърем сине юксынам», Лилия Муллагалиева башкаруындагы «Хәтеремдә әнкәй», Илнар Сейфиев башкаруындагы «Әнкәй хәтере» һәм дә Салават Фәлхетдинов башкаруындагы «Әнкәй җырлары» бизәде.